конкретно әйтек әле, артистка дип язмыйбыз. Актриса дип те язмыйбыз. Уехала, улетела, уплыла, уползла, һәм башкасы, китте, бетте, китте. Пушкинны хатын-кыз ясаганнар. Әл-Гаязу биллахи рахман. Субханаллах. Субханаллах. Ничектер менә бик көлкә генә шундый шандырмый торган тавыш инде. Сөйләм аппараты үз эшенә җигелгәч, әйбәт, күркәм, матур тавыш килеп чыга. Һәм чыгара башлады. Саламатсыз мөхтәрәм газиз кардәшләр. Безнең Кыямовлар кыздыра тапшыруның чираттагы 20нче дәресен башлыйбыз. Безнең дәресләрне карап барганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Кайбер кешеләрдән хатлар алабыз, шундый кайтавызлар килә. Киңәшләр бирүчеләр бар. Бар, һәм сораулар бирүчеләр дә бар. Шуннан да алга таба сорауларыгыз булса, безгә языгыз, белдерегез, элемтәгә чыгыгыз. Без ул темаларга да тукталырбыз. Үзебез белмәгәнен аңламаган галимнәрдән сорарбыз. Шуңа күрә ничектер хакыйкатькә бергәләп барыйк. Илдар, бүген нәрсә турында сөйләшәбез? Бүген минем тукталасым килә бик кызыклы бер мөһим темага. Ул да булса татар телендә род категориясе. Бу бик каты журналистларның авырткан җире дип әйтәсем килә. Шунда да шулай, һәм без аны мисаллар белән дәлилләрбез. Иң мөһимен нәрсәдән башларга кирәк? Татар телендә род категориясе юк. Женский род, мужской род дигән әйберләр юк. Димәк, без артистка дип язмыйбыз. Менә конкретно әйтек әле, артистка дип язмыйбыз. Актриса дип те язмыйбыз. Театрда эшләүче бер ханым җан талаша, кара тавыш чыгара, мин актриса дип языгыз, мин актриса дип. Бу татар телендә юк род категориясе. Каян алдык без аны? Менә шушының шикелле үк тагын ике сүз бар. Шагыйрә, галимә. Бу ниндидер менә Әни хикмәт ул менә кирип бара бит инде. Фикремне әйтеп битерим. Гарәп теле йогынтысында килеп кергән ул. Шагыйрә, анда бар, анда род категориясе бар. Шагыйрә, алимә. Шушыннан килә. Без инде моны ничектер теге шигырилек өстәп 8 март тирәләрендә менә иратлардан өстенрәк куйрысын шагыйрә, галимә дип шушылай язгалыйбыз. Ул очракта ул үзен аклый, ниндидер стиль төсмере саклана, ярый. Ләкин һәрбер көн сайын газетада язган вакытта алай дип сөйләп булмый бит инде. Информационный жанр. Әлбәттә, актриса түгел, актер, бөтенебез актер, шагыйрь, журналист, эшче, директор, директриса түгел. Һәм бик кызык бит инде безнең телдә менә уехала, улетела, уплыла, уползла, һәм башкасы, китте, бетте, китте. Иратта китте, хатын-кыз да китте. Менә ул яктан безнең телебез җиңел. Менә минем уйлавымча, нәрсәдән килеп чыга дип сорыйсың килә инде синең, әйме? Нәрсәдән килеп чыга бу Илдар дисең инде син. Бу нәрсәдән килеп чыга? Рус теле йогынтысында һаман да менә шул анда род категориясе бар. Шуңа күрә без тиз генә уйлыйбыз да, Чуйкова урамы, Пушкина урамы, фәлән. Һәм шушылай ук шуны калька рәвешендә туп-туры татар теленә күчереп тә куябыз. Төрки телләрдә род категориясе юк дип әйттек. Уйлап бетермичә туп-туры язып, менә шундый хаталар чыгарабыз. Бер диктор әйтә, Чуйкова урамында фәлән әйберләр булды. Бу кешенең балалары бу иптәшне судка бирергә мөмкиннәр. Син эшләп маршал, Советлар Союзы маршалын, ират кешене хатын-кызга әйләндердең дип. Ул Чуйкова түгел бит, ул Василий Чуйков. Менә ул диктор кеше, ул Чуйковның кем икәнен белми, ул шундан килә. Белә торгандыр инде ул менә игътибарсыз, диккатсез нәрсә язып биргәндә шуны укыгандыр инде. Анысы да бар. Ләкин инде үзеңнең зиһенеңне кабызсаң тагын да әйбәтрәк. Тагын бер метрода бер реклам күрдем, игълан, анда реклама бирүчеләр Пушкинны хатын-кыз ясаганнар. Әл-Гаязу биллахи рахман. Субханаллах. Субханаллах. Пушкин бит инде, Александр Сергеевич Пушкин. Нинди мыеклы, сакаллы, ничек диләр әле? Ират инде. Ират инде менә сүзе бар бит инде. Бруталь. Әйе, бруталь. Бруталь кеше, шушы бруталь Пушкинны хатын-кыз ясаганнар. Пушкина урамы. Мин хатын-кыз буларак синең белән килешмәскә рөхсәт ит. Ансын синең теләгең, теләсәң нәрсә эшлә. Ләкин менә монда бер әйбер бар, име. Реклама бирүчеләргә афәрин диясе килә, татарча биргәннәр, молодцы, дәвам итегез, бик әйбер. Ләкин бит инде Пушкинны хатын-кыз ясыйсы түгел, Пушкин урамы. Татар телендә Пушкина түгел. Беләсеңме, менә мин күптән түгел генә журналларны актарып утырдым. Хәзер кайбер журналлар анонсны инглиз телендә дә бирә, әйме? Әйе шул. Менә анда да безнең бик популяр бер шәхесебезне, берничә атнада роман яза торган кешене хатын-кыз итеп куйганнар. Әйе шул, фамилиясын Иванова дигән шикелле, белән рус телендә биргәндә. Шулай ук менә автомат рәвештә күрәсең редактор игътибар итеп бетермәгән инде. Нәрсәдер каралмаган. Әмма ләкин ташка язылган, матбугатка чыга торган әйберләргә игътибарлырак булырга кирәк, чөнки бит инде ул мәңгелеккә кала. Гасырларга. Шулай шул. Шунысы бик борчый торган әйбер. Һәм алга таба менә буларны булдырмас өчен нишләргә? Минем уйлавымча, нигезли иттереп, яхшы иттереп уйлап бетерергә кирәк.
Мәсәлән, бу рус телендә ничек яңгырый, татар телендә. Менә шул ике тел арасында йөрүебез безнең менә шундый хаталарга китерә җәмәгать, бик каты. Шуңа күрә дә татар телендә Менә хәзер әйтәсем килә, сүзеңне бүлдереп, ике арада гына түгел, хәтта өч арада менә әйтеп киттек бит инглиз теле дә килеп керә хәзер безгә. Шуңа күрә рус теленнән инглизчәгә күчергән вакытта да инглиз теленең аның үзенең кануннары, анда теге кайбер җирдә бар, кайбер җирдә юк дигән шикелле, ләкин фамилияләрдә ул чагылыш тапмый. Шуңа күрә Иванова дип бирмәйбез инде без аны мәсәлән. Булай шартлы рәвештә әйткәндә. Безнең моның белән нәрсә әйтәсебез килә? Менә татарча белгән кешеләргә, без бит инде менә татарча күпме дәрәҗәдәдер белгән кешеләр өчен хәзер сөйлибез, бөтенләй татарча белмәгән кешеләр өчен түгел. Шуңа күрә ничектер үзеңнең тел бит инде нәрсә әйтсәң дә безнең башка әйберебез юк, шул телебез бар. Менә телебезнең сафлыгы, телебезнең төгәллеге турында кайгыртырга тиеш. Әлбәттә шулай һәм бигрәк тә язган вакытта менә бу род категорияләре тирәсендә урам исемнәре, атамалар, шундый әйберләр тирәсендә бик сак булырга кирәк. Илмә язуларны караган вакытта, шундый илмә язу рәвешендәге адресный планнарны биргән вакытта, мәсәлән, телевидение, радиода булсын, башка җирдәме дигәндәй. Менә бу род категориялары турында сөйләшкәндә минем бер киңәшем дә бар. Бәлки вузларда, менә укытканда, университетта укытканда, журналистларны әзерләгәндә, филологларны әзерләгәндә бер курс укытучылар бәлки менә шуңа тукталырга тиештер. Әлбәттә, берәр тема багышлап, бер дәрес үткәреп алсалар. Менә бу Татмедиада чыга торган журналларны, газетларны туплап, студентлар белән бергә алның хаталарын тикшерсәләр, ул бит инде истә күбрәк кала. Шул ук студент килә бит инде менә безне алыштырырга, безнең янга эшләргә дигәндәй. Әлбәттә, менә безгә өйрәткәннәр бит. Ничектер шул ук Илдар Маликовичлар, Сәгадәт абыйлар, Флора Пасафиуллинлар һәм башкалар ничектер сеңеп калган. Әлхәмдүлилләх. Файдалы киңәш көтәбез. Файдалы киңәш минем радио телевидениедә эшләүче коллегаларыма булыр. Менә тавыш турында сөйлибез. Тавыш тембр формулаша бит инде сөйләм аппаратында. Һәм өч төрле юнәлеше бар аның: күкрәктә, тамакта һәм тагын бер төрлесе. Шуңа күрә тамак төбендә генә сөйләү дөрес түгел. Иң әйбәте менә шул күкрәктән тавышны тынга утыртып сөйләү. Моңа әле бер көндә генә ирешеп булмый. Җырчылар кебек әйтмәкче буласың. Аны мәсәлән җиңел генә тикшереп караган мөмкин. Менә күкрәккә кулны куеп, ыңгырашу авазы шикелле чыгарга кирәк. Менә шушылай, аннарысын шулай күкрәктә сөйләргә дә кирәк. Мәсәлән, монда тамак төбендә генә сөйләсәң, әйбәт булмый. Ничектер менә бик көлке генә шундый ышандырмый торган тавыш индеме. Менә әйбәт иттереп сулышка утыртып, күкрәктә яхшы иттереп шулай сөйләсәң, бөтен диапазон буенча күкрәк, бөтен сөйләм аппараты үз эшенә җигелгәч, әйбәт, күркәм, матур тавыш килеп чыга. Фуат Галимуллин тавышлары чыгара башлады. Менә шулай сөйләргә дә кирәк. Фуат абый кебек сөйләргә һәм Фуат абый кебек эш итәргә. Ярый, әле ул исән-сау, без аңардан киңәшләр алабыз. Һәм андый галимнәребезгә йөз тотып, аларның хезмәтләрен өйрәнеп, колакка ятышлы, саллы, матур тавыш белән сөйләргә тырышсак иде. Менә шул вакытта бит инде күкрәккә салып сөйләгән вакытта тавышның матурлыгы да озаккарак саклана дип әйтәләр. Әлбәттә, ул тавыш узак булсын өчен, профессиональ кеше үз тавышы белән озак еллар файдалансын өчен шулай эшләнеле, шулай уйлап табылганда, дикторлар, артистлар, сөйләм белән эш итүчеләр барысы да. Әгәр дә инде гади генә, тиз генә булай тамак белән генә сөйләсәң, ул фәлән елдан тавыш алырга, эштән чыгарга, сафтан чыгарга да мөмкин. Менә шуңа күрә аппаратка сакчыл карарга кирәк. Һәм ул әлбәттә бер көн эчендә генә булмый, күп тапкырлар язганыңны тыңлап карарга кирәк, дөресрәге сөйләгәнеңне яздырып тыңлап карарга кирәк. Һәм киңәшләшеп, берәр мөгаллимгә беркетелеп, аның белән сабаклар үтеп алсаң да начар түгел. Бигрәк тә радиода, телевидениедә ныгытып эшли башлаган кешеләр өчен. Андый остазлар бар безнең, әйме? Әлбәттә. Тырышкан табар тактага кадакка карды. Ташка. Хөрмәтле дуслар, бүгенгә шулар белән тамамлыйбыз. Киләсе очрашуларга кадәр. Яхшы, нормально.